Бюллетеннәрнең тексты татар һәм рус телләрендә, аларның эчтәлеге Россия үзәк сайлау комиссиясе утырышында расланган. Бу документларны бастырыр өчен 70 тонна кәгазь, 2 тонна буяу кулланалар. Нәшрияттә тәүлек әйләнәсе эш тынмый. Печаттан соң бу бюллетеннәр керә безнең сортировка сайлау цехына, аннан соң алар китәләр кисү цехына, аннан соң алар эләгәләр склад готовой продукции дибез, анда алар упаковка. Бүгенге көндә бер округлы бюллетеннәрне печатләп, кисеп, аларны инде упаковка цехына бирдек. Сайлау өчен 3 миллионга якын бюллетень бастырылачак. Бүген эш барышы белән Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе танышты. Бюллетеннәргә саклык өчен тангир шилтәр төшерелә. Алар төрле төстә. Партия исемлеге язылган бюллетеннәрдә зәңгәр, бер мандатлы сайлау округларыныкы яшел төстә. Шулай ук һәр бюллетеньга махсус номерлы марка ябыштырыла. Бюллетень защищен подписями членов участковых комиссий. Бюллетеньнәргә участок сайлау комиссиялары әгъзалары үз имзаларын куячак. Моннан тыш мөхер сугыла. Бюллетеньнәр бастыру бик җаваплы эш. Идел пресска ышанабыз, сайлауга барысы да әзер булачак. 7 сентябрьдә бюллетеньнәрне бастырып бетерәчәкләр. Аннары сак астында 65 территория сайлау комиссияләренә җибәреләчәк. Ә инде алардан 15 сентябрьгә кадәр 2810 участок комиссиясенә тарата башлыйлар. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.